Яңа ел каникуллары Татарстанны якыннанрак белү өчен кулай шак булды. Һәр район читтән килгән кунакларга кызыклы программалар тәкъдим итте. Кукмара районында да туристларга мавыктыргыч программа күрсәттеләр. Тулырак киләсе репортажда. Кукмара районы үзенең итекләре белән данлыклы. Аларны 150 ел инде бастыралар. Бер ел эчендә 1,5 миллион пар аяк киеме җитештерелә. Туристларга ассортиментны фирма кибетендә бәйләргә тәкъдим итәләр. Районда тагын бер мөһим предприятие – металл савыт-саба заводы бар. Ул бөтен илгә танылган. Биредә тәүлек эчендә 15 мең металл савыт-саба эшләп чыгарыла. Экскурсияда туристларга савыт-саба җитештерүнең барлык этапларын күрсәттеләр. Кукмара буйлап җәяүле экскурсия һәм туган якны өйрәнү музеена бару да аерым игътибарга лаек. Биредә 10 меңнән артык экспонат. Көнкүреш әйберләреннән алып, төрле чорларның археологик табылдыкларына кадәр бар. Шулай ук җиләк үстерү теплицасына да алып баралар. Актив ялдан соң Кукмараның танылган тәм-томнары һәм камыр ризыкларын авыз итәргә тәкъдим итәләр. В Кукмарском районе турист может утолить любую гастрономическую жажду. Кукмарада туристларга төрле тәмле ашамлыклардан авыз итү мөмкинлеге күп. Беренче чиратта шунда җитештерелгән лимонад эчемлеге. Ул элеккеге сыйфат таләпләренә туры килә. Икмәк, күмәч ассортименты да төрле. Чемпион икмәге үзе генә дә ни тора. Һәр турист бу хакта белә. Туристик маршрутлар арта. Танылган язучы Чыңгыз Айтматовның нәсел шәҗәрәсе Кукмарага барып тоташа. Кызыксынучыларга туган якны өйрәнү музеенда материаллар күп. Ә Баллы тау ял базасында һәм Парлык күл кунак йортына бару Кукмара районының матур табигатын күрү мөмкинлеген бирә. Тур турында тулырак мәгълүматны рәсми сайттан табарга мөмкин. Айзилә Батырханова, Алсу Гыйльманова, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы.